юқа, нәзбірік, тиз уалушан пыяла. Үзіне көрә бір сақлану шарасы да, әммә аның артында бар нәрсә ап-ашык, уч төбендәге сыман. Біз бүгін келген Казан Дәүләт ветеринария академиясының ирешкән уңышларын күрсәтүче бүләкләр дә һәм кеше йөрәге дә. Дөрес, кеше йөрәген ачып карый алмыйсың, әммә безнең тапшыруыбызның геройлары үзләре дә сизмәстән йөрәк серләрен ачалар. Бүгенгеләре Гыйльмановлар гаиләсе исә тәүге хисләрен, йөрәк серләрен бер-берсенә шушы уку йортының тулайтырагында ачканнар. Язмыш шушы буенча мин шушы уку йортына килеп кердем. Ни өчен килеп кердем? Чөнки гомер буе хыялым журналистика булса да, безнең 97 елда әтием үлеп китте. Һәм әтием үлгәч, минем туганнарым "Кая сиңа журналистикага керү инде" дип, минем өметләремне үзделәр инде. Минем әбием әллә нинди бер җырак чыбыгычы туганын табып, мине Казанга җибәрде. Бу теге элекке заманнарда кебек булды инде. Мин аларга килеп, менә шулар бу туганнарым әйтте инде, әйдә ветеринарный институтка укырга кертәбез дип. Шушында килдем, укырга кердем. Күңелемә ошамады инде ул минем өчен, дөресен генә әйткәндә, һәм мин монда лекцияларда утырганда да егетләрнең кызларга булган мәхәббәтләрен аңлата торган хатлар язып бирәдер, шигырьләр язып бирәдер. Һәм минем шушы уку йортына килеп ләгүемнең уңай ягы мин иремнән биредә очраттым. Мин язмышка менә шуның өчен дә рәхмәтлемен. Нинди булды ул очрашу? Тулайтыракта торганда, бүлмәләр белән дуслашасың бит инде. Шул вакытта Рөстәмгә күзем төште үземнең. Ул шундый матур зәңгәр күлмәк кигән, һәм күзләре зәңгәр булып күренде инде миңа анда. Мин кара инде шибәр егет икән бу дидем дә, мин бу шибәр егет миңа карамас инде дидем дә, киттем. Бу егет миңа карамас дип ялгыша гелгенә. Тыйнак сөйкемле кыз егетнең йөрәгенә серле йомгак булып кирип урнаша. Үзе дә аңламый кала. Мәхәббәт дигәннәре шушы икән ләбаса. Рөстәм белән Гөлгенә үзләре укыган белем учагына килгән саен, күңелләре таң җиледәй самими хатирәләр дөньясына урала. Тәрәз артында таныш сукмаклар, тулайтырак, анда мәңгелек яз. Еш искә төшерәсең ул вакытларны? Искә төшә инде, укырга килгән елларны инде, менә хәзер мин сезгә әйтәм, ничек танышканымны Гөлгенә белән, булачак хатыным белән инде. Менә Гөлгенә, мин аны беренче күреп алдым ди. Син ничек уйлыйсың? Ну, шулай булгандыр инде, ул беренче күреп алгандыр. Минем бит әле ул вакытта барыбер теге чынлап торып йөртү, йөргән кызлар бар инде. Күз атып йөргән кызлар, күп бит инде ул кызлар. Күп булды. Яшермә торган теге кызлар теге, ну, серьезный бер кыз белән дигән теге йөргән булмады инде. Ничек танышканын дөресен генә инде теге хәтерләмим хәзер. Теге, ну, ул бүлмәгә кирип, иптәш кызлар белән бүлмә аралашасың бит инде ул менә. Бүлмәгә кирип йөриләр инде, без аларга менеп теге калаклар булмаса, калак сорап, чокырлар сорап, менә шулай итеп, шулай танышып киттек инде. Рөстәмгә кызлар кунакка килгәннәр. Ниндидер авылдаш кызлар кунакка килгән, һәм җигәреп менде дә ишекне шакыйда, сездә ди, кызлар килгән иде, шәй ишертергә чашкым юк, сездә юкмы ди. Бирдем инде, шундый матур чашкалар бирдем. Улан тиз генә алып менде, кызлары киткәч. Менә шундый башта шулайрак. Гөлгенә ул курсташларына, егетләргә, кызларга мәхәббәт хатлары язган икән, шушында укыган чорда. Сиңа мәхәббәт хатлары язган вакыты булдымы? Язды, ул вакытта телефоннар юк, мәхәббәт хатлары да язды. Аңлатып бирмәслек хисләр инде ул вакытта, ул хатны алып, уку ачып дигәндә. Нәрсә турында яза иде Гөлгенә? Ну, үзенең теге көндәлек эшләре турында инде авылдан эшләгәннәр, шуларны яза торган инде. Җавап бирәдер инде, җавап яза идеме? Җавап яза идем, җавап яза идем. Ну, ул хатларда инде теге ярату дигән ниләр, андый темалар юк иде инде. Без теге бик акыллы җирдек, тәртипле җирдек. Рөстәм ул бик ялчан иде, ул битешләреннән гына үбеп, моннан гына үбеп, бер ярты ел йөрдек әле битешләреннән гына үбеп, шундый куллардан рөхсәт сорап тотып кына. Аннары журналистикага китәм дигәч, мин Рөстәмгә әйттем, Рөстәм әйтә, менә шулай, мин бер төш күрдем инде, минем әтием миңа юл күрсәтте инде. Менә шул үзем укыячак журналистика бүлмәсен 13-13 бүлмәне күрсәтте төшемдә.
Мен бу нәрсә икән ди миндә. Аннары мен аны декан утыра торган бүлмә икәнен белдем һәм мине анда Рөстәм ияртеп алып китте. Егет сөйгәненең һәр адымын хупларга тырыша. Кыз максатына ирешә. Журналистлыкка укый башлый. Очрашулар, Рөстәмнең әти-әнисе белән танышу, әнисенең хатлар аша кунакка чакырып күрешүләре нәтиҗәсе озак көттерми. Гөлгенә яшьли әтисе вафат булганлыктан, ир-хатын мөнәсәбәтләренең ничек кырылуын аңлы рәвештә күреп өлгермәгән. Ул гаилә сурәтенең җанга якынын нәкъ менә Рөстәмнең газизләре аша тоемлый. Йөрәк хисе белән акыл берләшкән фикер була бу. Кемдер кычкырып ярата. Безнең ул теге туганнарда да шулай, ул безнең нәселдә дә шулай. Без йөрәк белән яратабыз, без кычкырып яратмыйбыз дибез. Ул бит инде минем өчен ярату, ул сиңа булган мөнәсәбәт. Мәсәлән, син җыгып киткәндә тотып калу. Сиңа ул чакта якын итү. Каядыр менә шундый синең өчен кайгырту. Менә шу мин элек тә шулай уйлаганым, хәзер дә шулай уйлыйм һәм дөрес уйлаганым дип уйлыйм. Бездә ярату йөрәк белән бара, безнең нәселдә диде Гөлгенә. Сезнең нәселдә ничек? Йөрәк белән дип, мин тел белән дә әйтәм инде. Йөрәк белән генә түгел, ул бит инде тоже дөрес түгел. Йөрәк белән генә яратып, аны бит инде син дә белергә тиеш инде. Ул сиңа да яратам дип әйтергә тиеш. Мин каян йөрәге белән нәрсә уйлап йөргәнен белә алмыйм бит инде. Шулай ул әйтергә тиеш бит инде. Күңелле бит инде шулай әйтсә. Яратасыңмы соң аның әйткәнен? Бик яратам, конечно. Кем яратмый инде? Любой ир-ат әгәр хатына әйтсә, син яратам дип, яны яратасың инде. Юк, йөрәк белән ярата бит ул. Яшайтмый торгандыр. Но мин яшайтам үзем. Дөнья булгач, гел яратам дип кенә тормыш бармый. Гаиләне тәэмин итәсе, анысын-монысын кайгыртасы, мәшәкатьләре җитәрлек. Мөнәсәбәтләр, хисләр шул мәшәкатьләрне кичкәндә сынала да инде. Гөлгенә дә, Рөстәм дә бер-берсен акыл һәм йөрәк белән сайлаганнарына көндә шөкер итеп яшиләр. Бу гаиләдә һәр эш бергә башкарыла. Торыр урын булдырумы ул, яисә гап-гади көндәлек аш-су мәсьәләсеме, барысы бергә җыелырга тырыша. Аш-су дигәннән ризык тирәсендә кайнашу Гөлгенәнең тагын бер яраткан шөгыле. Буш вакыты булганда ул хәтта заказга да тәм-томнар пешерә. Заказга да эшләү, пешерү кирәк әйбер микән соң? Ничек уйлыйсың? Бәлки иҗат булгач иҗат белән генә шөгыльләнү кулайрак. Мин иҗатка да вакытым кала. Мин пешергәндә барыбер бар дөньямны онытып, күңелем ял итеп, менә минем бу әгәр мин журналист булмаган булсам, бәлки мин идән нәрсәдер пешерергә тучы кеше булыр идем. Чөнки Аш-су устасы. Аш-су да ул үзенә күрә иҗатка тиң дип уйлыйм. Иҗат итәбез, язмалар язырга да вакыт кала. Мәсәлән, мин бәлешемне куеп җибәрдем һәм шул вакыт эчендә мин 2 сәгать, 3 сәгать эчендә 2-3 материал утырып язам. Бу синең эш, бу минем эш дигән андый гаиләдән дә бер юк безнең. Булыш алганча булышам. Ул бит инде хатынның хобби дип әйтим, ул теге бәлешләр пешерә бит инде, ипиләр сала. Шулай итеп куймаклар пешерә инде. Ну, менә эшлекләрне әзерләгәндә булышам инде, барыбер әзерләп куям үзем. Бәлеш тәмле булсын өчен. Сире диде. Ансы бит аерым вазгыять. Бәлеш тәмле булсын өчен бәлешне аны итен жәлләмәскә кирәк. Итен кызганмыйча салырга һәм төрле ит салырга кирәк. Бер төрле ит белән генә түгел. Мин һәр вакыт инде үзем сыер ите һәм үрдәк я каз ите тотам. Шуңа күрә ул бәлешкә каз һәм үрдәк ите дә салып җибәргәч, аның тәмнәре башка була. Суганны күп итеп салырга кирәк бәлештәрне булсын өчен. Тагын нәрсә сөйлим, мин дә сөйли алмый башладым. Нәрсә дип әйтим тагын дисең Гөлгенә, син бит инде үзең журналист кеше. Сорауга җавап бирү авырракмы, әллә сорау бирүме? Кай вакытта сорауга җавап бирү авыр, кай вакыт сорау бирү авыр. Шундый очраклар була, мәсәлән, үземнең журналист булып эшләвемдә, мин бит инде социаль мәсьәләләр һәм хатлар бүлегендә эшләгәч, күбрәк мохтаҗлар, авыр хәлдә калган гаиләләр белән эшләп, һәм менә шундый вакытлар була, бик якын кешеләрен югалткан, балаларын югалткан кешеләр, бу кешеләр белән сөйләшкәндә инде бөтенләй югалып каласың. Алар әле сиңа карап тора еламый, ә син җылыйсың инде. Табак савыт шылтырау дигән сезнең гаиләдә ни рәвешле була ул? Юк, инде безнең теге рәхәтлеккә сыдый алмады дип әйтәм. Теге юк бар нәрсәдән, теге чебеннән фил ясап бирү, инде ул теге Аллага шөкер инде, Аллаһ Тәала ниләр бирмәсен, сынаулар бирмәсен дип әйтәм инде мин гел.
Теге юк барга инде ул теге эш пошырып берүү теге. Аз гына разнообразие өчен дип әйтәсем килә инде. Теге берәр көн үпкәләшеп торганда, ярты көн үпкәләшеп тору, шул инде. Аннан бер 3 көннән артырга тиештеге бит әле, ансы да бар теге. Ул гырах була. Күбрәк чебеннән филне кем ясыйсың? Ну, чебеннән филне инде ир кешедер инде. Ул бит инде тормышта нәрсә булса да ир кеше виноват ит. Ул гаепле. Ир кеше ясый торгандыр инде. Ул бит инде теге башта яшь чакта без бер-беребезне минем холык, аның холык, һәр кеше үзе баш буласы килә бит инде тормышта. Минемчә булсын дип тели. Яши инде ул менә иреме бу ошамый бит дигән уйда бар бит инде. Мин инде аны шуны ничек тиз үпкәләтәсен дә беләм, ничек тиз юатасын да беләм, нинди сүз әйтеп хәтерен калдырасын да беләм. Өйрәнеп беттем инде. Һәм шуңа күрә өйрәнеп беткәнгә күрә кайчакта инде сабыр гына да итәргә кирәк, кайчак дәшми дә каласың. Мин инде күбрәк теге тавышланып, каравыл кычкырып талашырга тырышмыйм. Әле ярый социаль челтәрләр бар. Кайбер чакта шуларым килгәндә зур итеп текстлар язып җибәрәм. Ул аны укый үзенчә, бик матур гына смайликлар килә, аңлаганын да шуннан аңлыйм. Һәм менә ул теманы онытабыз да без аннары. Һәм җитмәсә әле бит инде бу җиткән 2 кыз бала бар. 2 кыз бала бит инде ул безнең көзгебез, біз алар бездән барсында алып тора, шуңа күрә яхшы тияни булырга тырышабыз. Балаларга кайсыгыз таләпчәнрәк? Балаларга кыз бала булгач инде мин бик тәрбияләренә кысылмыйм. Балаларның Аллаһ Тәала малай бирмәде, малай булган булса инде мин аны үзем тәрбияләгән булыр идем, конечно. Но кыз балаларны әни кеше тәрбияләү дөресрәк дип уйлыйм мин, чөнки аларның бит инде алга таба кияүгә чыгып барыбер бүтән гаиләгә китеп яшисәләр дәгем бар. Шуңа күрә әти кеше андый очракта тәрбиягә бик кысылмыйдыр дип уйлыйм мин. Бу сүзләрдән соң әти кешенең эше бик җайлы, тәрбиядә аз катнаша икән дип уйлап куярсыз. Әлбәттә юк. Кыз баланың өйдә кунак кына булуын онытмый. Шуңа да гаип кыйыкларын җикеренмичә уртага салып сөйләшеп аңлата. Нинди саңалар сезнең әти-әниләрегез? Бик яхшы кешеләр. Яхшы икәнен аңладык инде, шушы яхшылык кайсы якта чагыла икән? Нәрсәдә чагыла икән? Тәрбия. Нәрсәгә өйрәтәләр алар сезне? Тәрбия буенча үзеңне ничек тоту, гаиләдә төп әйберләрне өйрәтәләр. Сезнеңчә гаиләдә төп әйбер нәрсә икән? Бер-береңне ярату, хөрмәт итү, бу икеле ярдәм итәргә гаиләдәге кешеләргә. Һәрберсенә. Ярату Бердәм ничәнче урында? Беренче. Сине кем алдырды? Мин апаның туган көненә бүләк иттем. Ул үскәндә аңа псиләр алырга рөхсәт итмәгән булганнардыр әле? Юк, безнең бик күп песи булды. Ләкин апаның аллергиясе булды да инде. Мәшиләрне авылларга алып кайттык. Апаның аллергиясе бетте дә инде бу псине алдык. Песиләр, кош-корт, гөлләр яратуда әти-әниләрдән күчкән сыйфатлар. Барысы да тәрбиядән килә. Кызларның олысы Дилә хәтта һөнәрен дә шушы юнәлеш белән бәйләргә булган. Урта мәктәпне алтын медальгә тамамлаган кыз башта табибә булам дип хыялланса да, сайлау вакыты җиткәч, кырт кисеп ветеринария буенча укырга кергән. Адәм баласына игелекле, ярдәмчел булу гына түгел, теле белән зарын аңлата алмаган җан ияләрен йөрәге белән тыңлау мөһимрәк аңа. Бу сайлауның да бер хикмәте бардыр. Дәүләт исем табибы, әтисе биредә укыган, әнисе белән нәкъ шушы уку йортында танышкан. Ә икенче кызлары исә җыр-моңга тартылучы бала булса да, техник юнәлешкә өстенлек биргән. Авиация көллиятендә укый. Җыр һәм баянда уйнау сәләте, монысы инде Зиләнең мавыгылары. Апаң Зиләгә бөтен эшкә дә рөхсәт булды инде аңа диде, төпчек булгач. Шушы баянны сайлауыңда үз теләгең идеме, әллә әти-әниң җитәкләп алып бардымы? Минем берәр инструментта уйныйсым килде һәм мине әни безнең музыкаль мәктәбенә алып барды да, мен анда беренче тапкыр укытучыны күрдем һәм ул миңа инструментлар тоттырды да, мин баянны сайладым. Чөнки аның
тавышлары миңа моңа ошады. Кызлар белән эчкерсез сөйләшкән арада Гөлгенәнең коймагы да өлгерде. Ризыкларның уңу серен уртаклашу, табын әзерләү, тәрбия турында фикер алышу дәвам итте. Балалар бөтен эш серләрен дә әйтеп бетерәләрме үзеңә? Кызлар белән инде әни буларак мин сөйләшергә тырышам. Аларга һәр вакыт терәк булам, бик аңлыйм. Аларга теге вакытым юк, китегез әле моннан дигәнне бик әйтергә тырышмыйм. Бу дөньяда, хәзерге заманда, әни кешенең бирәктә баланы тыңлауы кирәк. Шуның кадәр әллә инде серләре бардырдыр миннән дип уйламыйм мин. Бәлки теге ике кыз бала үзара сөйләшә торганнардыр, но безнең күбрәк тә без гаилә белән сөйләшергә яратабыз. Безнең бөтен әйбер шулай дүртебез, кая барсак та дүртебез инде. Мин һәр вакыт аларның иптәш кызлар аларның серләрен кемгәдер сөйләсә, икеле алса, укытучы нәрсәдер әйтсә, без бер ситуацияда читкә җибәрмәдек. Без аны һәр вакыт үзебез шулай тикшердек. Алар миңа әйтә, әни бик авыр икән журналист баласы булу дип. Мин аларны күп әйберне мәҗбүр дә әйтәм. Мин татар җырлары тыңлатам, театрларга йөртәм. Балаларга менә шундый горурланам, балаларга кайсыдыр гаиләдә бәлки телефон тотып яткан баланы чагыштырып карыйм да, минем балалар театрларга йөриләр. Игә утырып без теге тыйныбына карыйбыз икән, мәсәлән, андагы геройны беләләр, алар кем булып эшли, ни эшләгән, дәүләт советында нинди эшләр, хөкүмәттән нинди эшләр, хәтта шуларга беләләр. Мин моның белән бик горурланам. Балалар томана булып үсмиләр. Җәмгыятьтә кайнап үсәләр. Монсы киде бугай. Юк, кимәгә. Менә шулай итеп үстердек инде, шуңа күрә балалар да газиз, гаилә дә газиз, ирең дә газиз, шуның кадәр кеше сүзләре кертмичә генә, туганнарны катыштырмыйча гына, зур гаугаламыйча гына яшәгәч, гаиләнең бигрәк тә кадер артыр менә хәзер. Кунак килүгә коймак пешерәсең икән, аның күперәме, юкмы икәнне генә карап, килгән кешенең нинди ният белән синең йортка аяк басканын аңлап була диләр. Моңа игътибар итәсеңме Гөлгенә? Менә без килгәч коймагың субханалла уңып киткән дип карап торам. Бер дә игътибар итмәдем. Моннан соң инде шулай игътибар итәсе булыр. Нишләп тә кешегә әйбер пешергәндә гел уңсын дип телисең инде ул. Мин инде аны уйлыйм, кешенең чынлап та холкыннан да тора, кайбер кешегә пешерәсең. Аның камыры да шул җитеп кенә җитә инде. Бөтен әйбере дә әйбәт була, тузы да килә. Наят кенә дип әйтәбез инде. Туры гына килеп тора инде безне. Той кыймакны бер ишештәме? Менә бу кыймакны кадерле кешеләрем килгәндә пешерәм дидең син гадәттә. Әле менә аралашкан вакытта һәм бу табын артында сезнең гаилә өчен бик кадерле кешеләр җыелган дип аңладым мин. Дөрестән дә күңелләренә якыннарны җыйган Гыйльмановлар. Гөлгенәнең инесе Ирек, балачак дусты Лилия, кызлары, кайнанасының бер туган сеңлесе. Бүген килеп өлгерә алганнары. Үз әниемнең генә җае чыкмады ди Хуҗабикә. Кыз бала өчен төп киңәшче, зирәклекне төшендерүче кеше әни. Әмма ул гел янәшә була алмый. Менә бакыйлыкка күчкән кайнанасының туганнары һәр вакыт ярдәм кулы сузырга әзер. Алар сөйләшә һәм ишетмиләр, сөйләшә алмыйлар. Шулай булса да аларның күңелендә дә изгелек күп, яхшылык күп, кешеләргә мөнәсәбәтләре яхшы. Хәтта бала тудыр йортыннан да каршы алырга килделәр. Ике апам мине каршы алдылар. Ул апаларга мин рәхмәтлемен һәм мин аларны һәр вакыт килүләренә бик шатмын. Әнинең, әтинең туганнары сине хөрмәт итеп яшәүе гаилә өчен бит әле ул бик зур ниндидер терәктә. Ниндидер мәшәкатьләр килеп чыкса бит инде бары мөрәҗәгать итми калмыйсың. Сөенечләрең булса уртаклашасың. Менә ул нисбәттән тагын синең яктан кемнәр? Минем яктан минем туганнарым бик күп. Мин һәр вакыт горурлана алам һәм аларны монда чакырсаң сыймаслар да иде. Минем әти ягыннан бик күп туганнар, әни ягыннан да туганнар күп. Без җыелганда бик күп җыелабыз. Дини бәйрәмнәрдә без гаиләбез белән матур итеп үткәрергә тырышабыз, бер-беребезгә кунакларга йөришәбез. Балалар инде белеп үссеннәр дип, безнең мөселманнарда ике төрле бәйрәм, Ураза гаете белән Корбан гаете, һәм шул көннәрне рәхәтләнеп, күп итеп камыр ризыклары пешереп, күршебезләребезне сыйлап, шулай итеп яшибез. Өлкән бала булгач, ул инде әни кеше таба, өлкән бала бага дип әйткән сүз дә бар авыл җирлегендә. Сезнең очракта ничегрәк булды?
Безнең очракта да шулай булды. Гөлгөн апа өлкән бала буларак, ул мине карый иде инде. Бәлки чакта бер очрак булган иде. Ул мин җылаганмын инде. Бик җылаганмын, яни фермада мал карый иде, мал караган вакыты булган. Мин җылагач бал тапкан ул. Шул балны миңа ярты банка бал ашатып бетергәннәр. Бу күпмелек вакыт булды инде? Аңар бер 6 айлар гына иде ул, ничек Ай, белгән җаным. Аллергиясе да юк, аңа Шәхсән менә мин үземнең бәләкәй чактан бер мисал, без иптәш кызым белән менә без зур үсәрбез, кияүгә чыгарбыз, гаиләле булырбыз, гаиләләр белән аралашырбыз дип хыяллана идек. Сездә дә бар идеме андый хыяллар? Һәм аларның чынга ашуы ни дәрәҗәдә? Аллага шөкер, Гөлгөнә белән бергә уйнап үстек. Хәзердә бергә, ул минем киңәшчем дә, ул минем сердәшем дә, ул минем психологым да, ул минем астрологым да. Ә сез менә бер-берегезгә Рөстәм белән кайсыгыз көчлерәк психолог? Рөстәм әйтсен. Тормышта бит нәрсә булса да һәр вакытта бит психолог дигәннән гел һәр вакыт ир кеше виноват бит нәрсә булса да. Шуңа күрә инде монда психолог күбрәк монда Гөлгөнәдер инде минем психолог. Дип уйлыйм. Бу җүннән дөрестү. Виноват беренчедән, икенчедән. Ну син психолог бит инде. Юк, син гаеп, мин сине гаепләп куйган, нар психолог булып китәм дип килешә. Син бит гаеплисең. Мин ирләр гаепле бит инде. Ул миңа психолог. Ничек дип әйтәсең бит? Китмәйди, дарулар белән. Шулай гел эләгешеп аласызмы үзен? Сорау биргән арада гына түгел, менә без килмәгән арада. Бу икеңдә укымышлы булырга ярамый икән дим. Без бит икебез дә күп беләбез. Икебез дә күп беләбез, икебез дә без инде журналист эшләрен Рөстәм старып киткән чиракта туктатам инде, тукта әле бүген генә язып бит әле бу теманы алай түгел, булай ул дим. Үзем мин аның яна барам белмәгән әйберләремне, сияси темаларны сорыйм. Илдә барган вазгыятны гына бетермәсәм дә Рөстәм ничек булды, ул ничек әле ул дип Рөстәмнән сорыйм, Рөстәм аңлатып бирә. Теге ирләр темасына калган темада да ул миңа ярдәм итә. Ул яктан тулландырып тора. Гаиләдә журналист булгач, әлбәттә ул инде күбрәк сөйли, күбрәк ишетә Рөстәм. Монда таякның авыр башы сиңа төшә инде. Шулай да минем алдагы соравыма ир-егетләр җавап бирсен әле. Нәрсә икән ул гаилә учагы? Гаилә учагы ул минем уйлавымча гаиләңне таркатмыйча, нинди генә ситуациялар, нинди генә авыр вакытлар булса да барыбер бергә матур итеп яшәү дип уйлыйм мин. Ике як туганыңа, әти-әниеңә якын итеп, минемчә шул. Гаилә учагы минем уйламыйча ул бердәм булу, бер-береңә хөрмәт итеп, бер-береңә юл куеп яшәү. Гаиләдә бер-береңә терәк булу, гаиләдә ярату. Минем өчен гаилә учагы бердәмлек, туганнарның бердәмлеге. Балаларының сау сәламәт булып, янәшәңдә терәк, бергә атларлык ирең булу, туганнарының исән сау булуы, үзең булдырган гаиләңне кадерен белеп, шуны картлык көнеңә кадәр барып җиткезү. Мин аңлыйм, гаилә учагында төп роль хатын-кызда. Гаилә төзелсә дә учакны җылытып торучы кеше, саклаучы кеше, күбәйбергә күз йомучы кеше, сабыр кеше хатын-кыз. Гаиләне саклау, балаларны карау, ирне сонлау хатын-кыздан тора. Шуңа күрә мин бөтен гаиләле кешеләрнең бер бөтен булып яшәүләрен, үз гаиләм дип яшәүләрен, арага сүзләр кертмәүләрен, кеше сүзенә колак салмауларын, нахак сүзләр ишетмәүләрен, һәр вакыт минем гаиләм дип яшәүләрен телим. Безнең иҗат төркеме һәрбер гаиләдән куен дәфтәренә ниндидер бер матур сүз, матур гадәт уеп кайта. Бу юлы ул мөгаен сезнең матур утрабызмы дигән сүзегез булыр. Чөнки Гыйльмановлар җыелгач, бер-берегезгә, дус туганнарга матур утрабызмы дип шулай аралашып алу гадәте бар икән сездә. Һәм инде тамашачыларыбызга искәрмә итеп тә әйтәсем килә. Менә шушы чыгарылышны әзерләр алдыннан Гөлгөнә белән Рөстәмгә шылтыраткач,
төшергә ризалык бирүчеләр иң әүвәл алар түгел, аларның кызлары иде. Шундый кәттә тапшыруга ничек инде безнең гаилә төшми кала ала дип, әти-әниләрен үзгәртеп фикерләрен һәм инде Рөстәмнең командировкасында күчергәннәр икән. Бу бик сөендерә торган әйбер. Һәм безнең киләсе гаилә учакларында да шулай күңелле сәбәпләр белән җыелырга насыйп булсын иде. Бүген без сезнең гаиләгә, дусларыгызга, туганнарыгызга рәхмәт әйтәбез безне ялт итеп кабул иткәнегез өчен. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт.